Hayırlı ertem, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıqları studiyada Çulpan Amiri bizning bugungi çıkarılıştı. Şuşu günlerde Tatarstandan şeflikka alıngan Lisichanskiga ham Rubejniga 100 tonnadan artıq oziq-түлік ham kerek yarak jiberildi. Opastagı agrar oku yurtun zaman taleplerine tuğru getirip çıklandıralar. Tübenkam rayonunda şahmat ham boks klubuna yürüyüşler arasında oku aldığıngaların büleklediler. Bugün 1 may yaz hem hizmet beyremi. Şolun aydan Respublika halkın Tatarstan Devlet Soveti Reisi Ferit Muhammed kutladı. Bu beyrem gününde biz veteranlarga, hizmet nesilleri iyelerine, icadi işçenligi hem hüneri ustalığı bilen köp milletli vatanımızın iktisadi, fenni hem sanayi teknologik negizini nıgıtuşu, öz işine cevaplı qarab, ona bütün canın birip hizmet koyuşu barlı kişilerge de ılı rahmet sözlerini jitkiremiz. Hizmet iyesinin tırış işçenligi yardımında Respublika Turak Düzelişi Üsüşü, Ağul Hujalığı Produksiyasını жетiştiru kulemi hem templari boyunca aldığınılar soxunda. İlk kulem proyektlerini hem maştaplı Respublika programların uğuşlu amelge aşıra, halkının kirimleri derecesini hem turmuş sıfatını yaxşırtuda nıqlı adımlar yasayım. Kadirli dostlar, beyrem gününde sizin barığızga da nıq selametlik, көңіл kürlüğü hem eminlik tilim deyle Devlet Soveti Reisi Ferit Muhammed'in kutlavunda. Qozan kirmeninde Suvorovçılarının jеңу varislari deb isimlengen harbiy sport jiyinlarin oşu tantanası uzdı. Harbiy sport jiyinlari 10 mayga kadar devam etdi. Bu yıl alar 7 tapqır uyuштырыла hem yıl sayın türlü şehirlerde ötkerilir. Әлеге şaralar büyük jеңу günün beyram etüge bağışlana. Россия төбәкләреннән 9 команда ватаныбызның яшь яклаучылары Казанга жеңу варислары хәрби спорт җыены ачылышына килде. Bu жеңу варисларының 7-нче җыены. Патриотик тәрбия бүген бик зур әһәмияткә ия. Минем уйлавымча, нәкъ менә шундый чаралар җәмгыятебезнең ныгыда инде. Җыелышлар 2015 елдан бирле уздырыла. Аларның төп максаты катнашучыларда югары гражданлык һәм патриотик сыйфатлар формалаштыру, Эчке эшләр министрлыгы учреждениеларында укытуны дәвам итү һәм яшь катнашучылар арасында ныклы элемтә булдыру. Она будет с одним еще парнем. Безгә бер егет белән танк астына керергә туры киләчәк. Шулай марш-бросокны бик көтәм. Миңа бу бик кызык. Шулай спорт бәйгесе дә, чөнки мин үзем көрәшче. Мин барсына да әзер. 9 мая они будут 9 майда алар җиңү парадында катнашачак. Анда катнашкан һәр суворовчыга, һәр кадетка җиңү парады катнашучысы дигән медаль биреләчәк. Катнашучыларга спорт ярышлары, интеллектуаль һәм иҗади конкурслар, батырлык дәресләре уздырыла. Егетләр җиңү маршы чыгышында, шулай ук киләчәк уеннары киберспорт турнирында катнашалар. Олег Алиуллина, Вадим Сунцов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Татарстаннан шефлыкка алынган Лисичанскига һәм Рубежнига 100 тоннадан артык азык-түлек һәм кирәкле әйберләр җибәрделәр. Яңа төбәк шәһәрләрендә элекке шәүк көндәлек кирәк ярак товарларга кытлык бар. 6 йөк машинасы кием салым суларны илтеп җиткерә. Моннан тыш республика районнары социаль учреждениелар өчен җиһазлар, канцтоварлар һәм уку әсбаплары әзерләде. Шулай ук яңа төбәкләргә 9 май алдыннан Георгий тасмалары да өләшергә җыеналар. Республика район авыллары да махсус хәрби операцияда катнашучыларга даими рәвештә гуманитар ярдәм җибәрә. Бу көннәрдә Азнакай районы халкы да 5 тоннадан артык кирәкле әйберләр, көнкүреш кораллары, азык-түлек туплап җибәрде. Әлеге ярдәм махсус җиңү көненә 9 майга әзерләнде. Менә шулай саклык белән махсус хәрби операцияда катнашучыларга өйдән посылкалар тапшырыла. Җылы әйберләр, дарулар, азык-түлек эш кораллары булар барысы да ил сагында торучылар өчен. Бу юлы гуманитар йөкнең гомуми авырлыгы 5 тоннадан артык һәм ул җиңү көненә махсус әзерләнгән. Мама мобилизованного, мы вот 3 дня вместе с волонтерами собирали эти мешки. Пусть ребята скорее возвращаются с победой, мы их ждем. Җыю пунктында ярдәмгә волонтерлар да килгән. Алар әйберләрне тиргәкләргә саклык белән тутырып әзерләп торалар. Бу җитди әһәмиятле чараны оештыруда район предприятиеләре һәм оешмалары зур өлеш кертә. Biz 9 may büyük bayram aldığından indi bayram aldığından indi bölük yasarak oyladık, şatlandırık oyladık azıra yigitlerini. Bunda indi bana hatunlarından en iyilerinden temin edirler. Bizden hem indi
үзләре сораган кирәк ярагай берләрне төядек без. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә менә бөтен катнашкан кешегә, бу инде оешмаларга да, шәхси кешеләргә дә. Тупланган гуманитар ярдәм йөге төрле юнәлешкә, шул ук вакытта Махеевкадагы госпитальгә дә алып барылачак. Махсус хәрби операция башланганнан бирле районнан 65-нче ярдәм йөге юлга кузгалды. Динә Нәшмәтдинова, Әлфия Иксанова, Ромил Исламов, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы. Республикабыз районнарындагы күп кенә мәгариф учрежденияларында капиталь циклендерү эшләре бара. Опас аграр көллияте бинасында да әлеге эш дәвам итә. Шулай ук көллият янәшәсендә яңа тулай торак сафка басты, аның майданы 220 квадрат метрны тәшкил итә. Ул 80 урынга исәпләнгән. Бүгенге эшләр ни дәрәҗәдә башкарылган? Бу турыда алдагы язмада. Тулай торак бинасы 8 ай эчендә күзгә күренеп сафка басты. Төзелеш материаллары кайтып тора, эш тә бер артлы үрелеп бара. Төзүчеләр объектны июль айында кулланышка тапшырырга ниятли. 3 катлы бина заманча шартларга, барлык таләпләргә туры китерелеп төзелә. Беренче катта физик мөмкинлекләре чикле студентлар, икенче катта егетләр һәм өченче катта кызлар яшәр дип көтелә. Бинада 63 урынга исәпләнгән актлар һәм спорт заллары була. Илгизәр Никмәтҗанов белдерүенчә, төзелеш эшләренә барлыгы 160 миллион сум акча каралган. 4 балага рашитын 3 урынлы бүлмәләр бар, 2 урынлы бүлмәләр бар. 3-4 бүлмәгә бер каршы ягында була столовый, кухня современный. Бөтен кирәк ярак, мөмкинлекләре булачак булсалар, бындай зданиялар, мондай общежитиелар, тулай тарафлар, ул безнең республика саналган. Опас аграр көллияте бинасы эчендә 180 урынга исәпләнгән актлар залы да үзгәреш кичерә. Аның янәшәсендә аудиториялар да төзекләнә. Шулай ук биредә тегәргә өйрәтү, хәрби әзерлек бүлмәләре дә яңара. Алга таба бинаның тышкы диварлары яңартыла һәм тирә-юне төзекләндерелә. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Шулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Авыл хезмәтчәннәре май бәйрәмнәрен кырларда фидакар хезмәт белән билгеләп үтә. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мәгълүматларына караганда, Татарстан хуҗалыкларында язгы чәчү 17% мәйданда башкарылган. Тәтеш, Буа, Лениногорский районнары сабан культураларын чәчүдә алда бара. Кыр эшләре шулай ук Әлмәт, Кама тамагы, Мамадыш, Мөслим, Түбән Кама, Спас районнарында да зур оешканлык белән дәвам итә. Хөрмәтле телевизор караучылар, хәзер һава торышына бүленеп торабыз. Нәкъ 1 минуттан чыгарылышыбызны дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Зәңгәр күлләрдә яңа коену урыннары барлыкка килде. Җиһазландырылган зоналар күлнең Казан суга койган урыннарда урнашкан. Мондый урыннар су коену өчен бердән-бер урын булып тора. Бу суның сыйфатлы составын саклап калырга ярдәм итә. Су температурасы -4 градус. Коену урыннарына илтә торган юлларга агач түшәгәннәр, су төбенә ташлар салынган, барлыгы 5 зона төзү планлаштырылган. Зур Зәңгәр күлдә 2 шундый коену урыны инде әзер. Казан суда көймә станциялары барлыкка килә, елгага төшү урыннарын җиһазландырып, су маршрутлары булдыру планлаштырыла. Спорт темасына күчәбез. Бу көннәрдә Түбән Кама районында шахмат һәм бокс клубына йөрүчеләр арасында иң алдынгыларны ачыкладылар. Теманы Түбән Камадагы хәбәрчебез Гөлия Нигъмәтуллина дәвам итә. Иренмәскә, тырыш булырга, бирешмәскә. Көндәшеңне җиңү өчен нинди алымнар кулланырга кирәклеген яшь спортчылар яхшы белә. Ярты ел эчендә күп нәрсәгә өйрәнәләр. Монда алар зур чыныгы ала ди тренерлары. Бокс түгәрәгенә малайларына түгел, кызлар да йөри. Балаларның киләчәккә планнары зурдан. Мин шахматта, бокса йөрим. Минем чемпион буласы килә. Бокстан соң балалар шахмат түгәрәгенә дә кала алалар. Ерак барасы түгел, дәрес күрше бүлмәдә генә үткәрелә. Клубка төрле белгечләрне дә чакыралар. Бүген экология инспекторы килә. Айгөл Гарифуллина балалар белән әйләнә-тирә мөхитне саклау темасына аралаша. Бүләкләрдә өләшә. Менә шундый зауыклы җыентыклар. Кайманов урамында урнашкан шахмат һәм бокс клубы ярты ел элек ачыла. Дәресләр түләүсез. 21-нче микрорайон халкы өчен Раил Әсләмов шундый бүләк ясый. Бу аның күптәнге хыялы. Балалар чын күңелдән теләп киләләр. Атнага 3 тапкыр. Понедельник, среда, пятница. Шын күңелдән йөриләр. Менә аларга гел мероприятие ясыйбыз. Шахматный турнирлар, яңа елга бәйрәмнәр, бүләкләр. Шын күңелдән йөриләр. Әти дә әниләр бик рәхмәтле, бик зур рәхмәт әйтәләр. Һәр ай сайын үзара турнирларда үткәрәләр. Бу юлы да иң алдынгыларны бүләклиләр. Клуб җитәкчесе Раил Әсләмов җиңүчеләргә дипломнар һәм сувенирлар тапшыра. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Ракыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан.
Якташлык кеше таулар күчерем. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Ширмешән районыннан чыккан якташларның бик җылы очрашуы узды. Очрашу мизгелләре Мөршидә Җихан репортажында. Бәйрәм тантанасы фойеда ук башланды. Әйтерсеңләр, Ширмешәннең берилеше бирегә күченгән. Мастер-класслар барысы да күңелле, барысы да рәхәт, концертлары бик матур була. Шуңа күрә килмичә калып булмады. Килми калып булмый торган очрашуны Казан шәһәрендәге Ширмешән якташлык җәмгыяте оештыра. Бу чарага инде әлбәттә Рамил Талгашка рәхмәтләрен әйтәсе килә. Администрациянең бик күп ярдәме тиде. Менә күрәсез анда безнең халык бит инде Казан халкы җыелса да, якташлар, алар үзебезнең төбәкне күрергә телиләр. Нинди матур музейлар алып килгәннәр менә, нинди матур аш-сулар. Күргәзмә күрке һәр милләтнең үз мәдәни мәйданчыгы булу. Ширмешән районында үзара аңлашып, тынычлыкта, татулыкта төрле милләт вәкилләре яши. Әнә шулай тел, лөгать алмашып яшәүче эшкә уңган ширмешәнлеләр рәвешен китереп, якташларына бәйрәм дә оештыра белә. Ширмешән җире бик күп шәхесләргә очарга канат биргән. Беренчедән минем әтием Россиянең халык артисты, Ширмешән районы Лашман авылыннан. Минем әнием Лашман авылыннан. Гомумән мин анда 9 айдан үскәнмен. Анда бөтен җәйләремне үткәрәм. Бөтен отпуск вакытларын әти-әни белән бергә үткәрә идек. Шуңа күрә Ширмешән ягы миңа иң якын һәм туган ягым. Быел шулай ук Түбән Кама шәһәрендә оешкан Ширмешән якташлык җәмгыятендә очрашу кичәсе оештырырга җыена. Без монда килеп кергәч, безне бик кунакчыл каршы алдылар. Бөтен күргәзмәләрдә бик матур эшләргә, бик матур оештырылган чәй истәләре, күзне алырлык тәмле ризыклар белән безне чәйләр эчерделәр. Аларга рәхмәт ясын. Мин Әмирә урыннан булам, Нуруллина Гөлсинә. Иптәшем Лашманныкы, Габдуләхәт. Без бу очрашуны озак көттек инде. Бөтен оештыручыларга килеп, безне сыйлаучыларга барсына да бик зур рәхмәт. Мин дә кушылам 5-нче класстан бергә, менә хәзер монда гәтек китеп торабыз, ул әйткәнчә инде. Рәхмәттән башка бер нәрсә дә юк. Очрашуның икенче өлеше район башлыгы Рамил Әйбәтовның якташларын театр сәхнәсендә котлауыннан башланып китте. Хөрмәтле Ширмешәнлеләр, килгән кунаклар, сезне барчагызны да бүгенге тантаналы кичәдә күрүемә бик шатмын. Ширмешән муниципаль районы махсус хәрби операциядә катнашкан ширмешәнлеләргә даими адреслы гуманитар ярдәм күрсәтә. Бу юлы да махсус хәрби операциядә катнашучыларның һәм һәлак булганнарның якыннарына сәхнә түренә чакырып бүләкләр тапшырылды. Без бит инде бүген шундый агызыгы заманасында яшибез. Менә мондый җыелышларда, очрашуларда бер-берең белән күрешеп, бер-береңнең дәрәҗәләренә шатланып, булган уңышларына куанып, киләчәктә нәрсәдер ярдәм итәргә, шуңа күрә үзебезнең районны алга җибәрергә, шундый өметләр белән җыелышабыз. Якташларга тагын бер бүләк Айбыл-былым спектакле күрсәтелде. Күрәсең, аның тарихы да тормыш нинди генә булмасын, күңелегез яшь калсын диюгә ишарә. Мөршидә Җихан, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Иртәнге 9 тулып 40 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.